Явыз Фиргавен белән Иблис мәлгун бер вакытны сөйләшәләр икән. Явыз Фиргавен Иблискә әйтә ди: "Әй Иблис, синнән дә, миннән дә начаррак, кабахәтрәк бу дөньяда кеше юктыр ул", дип әйтә ди. Һәм шул вакытны Иблис әйтә: "Бар", ди. "Мин бер кешене беләм", ди. Ул кеше бер 40 яшьләрдәге бәндә, ди. 40 яшьләрдәге бәндә бер көнне миңа мөрәҗәгать итте дә әйтте: "Әй", дип әйтте, ди. "Миңа ярдәм ит әле. Менә минем күршем бар", дип әйтә, ди. "Менә минем күршем бар, күршенең сыеры бар. Сыеры көтүдән кайтканда бик күп итеп сөт алып кайта. Хәтта кайтканда агып-агып кайта, имчәкләреннән сөте агып-агып кайта. Мин моны күрәм дә киншеләнәм, хәсетләнәм, миндә андый мал юк", ди. "Әйдә, булыш әле миңа шушы сыерны үтерергә", ди. "Шушы сыерны үтерергә миңа булыш әле", дип мөрәҗәгать итте, ди. "Менә ул бәндә", ди, "синең белән миннән дә кабахәтрәк", ди. Ягъни без җәмәгать шушы көнләшүебез аркасында Иблистан да җәмәгать авыррак гөнаһларга дучар булабыз. Иблистан да начаррак эшләр башкарабыз икән, шушы гамәлләрдән дә Аллаһ Тәала ерак кылса иде. Иблистан ерак булсак иде, гамәл кылып, гыйбадәт кылып, гамәл кылып яшәргә Аллаһ Тәала насыйп әйләсә иде. Төрле көнләшүче бәндәләр бар икән, көнче бәндәләр бар икән. Без аларга әйтсәк иде, андый гамәлнең начар булуын, андый гамәлнең безгә бернинди файда китермәгәнлеген, андый уйның, андый фикернең дә хәтта начар юк юлга алып баруын аңлатсак иде. Диннән ерак булган бәндәләргә Аллаһ Тәала ислам диненә күнәргә, пәйгамбәребезнең Аллаһ Раббымызның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәүләребезне дә насыйп вә миясәр кылса иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.